Татарстанда кыргый хайваннар өчен җимлекләр урнаштыру һәм аларны республиканың аучылык җир суларында тукландыру буенча акция игълан ителде. Әлеге чара ел саен аучылык байлыклары өчен уңайлы шартлар тудыру, аларны саклау максатыннан үткәрелә. Акциягә безнең районның урманчылары, аучылары һәм югары уку йортларының укучылары да кушылдылар. В осенний период. Көз көне кыргый хайваннар өчен азык җитәрлек, ә кыш көннәрендә инде без коры пешән алып киләбез һәм киптерелгән миллекләр элеп куябыз. Поши куяннар туз яраталар, ә ау кошларына канатларын чистарту өчен комы вак-таш кирәк. Шул уңайдан алар өчен дә махсус җайландырылган урыннар ясалды. Завозится на ПГС. Җир өсте майданчыгы чистартыла, анда бераз балчык сибелә. Аннары комлы вак ташлы катнашма, ягъни ПГС салына. Билгеле булганча, суйыр, боҗыр һәм көртлүкләр тавык сыманнар отрядына керә. Аларга азыкны эшкәртү өчен вак таш ашарга кирәк. Җирдәге табигый байлыклар арасында иң кыйммәтлесе саналган яшел хәзинәбезгә дөнья күләмендә әһәмият бирү очраклы түгел. Урмандагы яши торган җәнлекләргә ул бердән-бер йортта булып тора. Лубян урман техник колледжының 4нче курс студентлары практик дәресләрендә урман торгызу эшләре белән шөгыльләнәләр. Тәҗрибәле укытучылар һәм урманчылар җитәкчелегендә катлаулы урман юлларын узып яшь үсентеләр утырталар. В данном участке уже есть. Әлеге майданчыкта билгеле бер чәчү материалы бар инде. Без үсентеләр үсеп китә алмаган урыннарны тулыландырабыз. Үсентеләрнең бер өлеше төрле сәбәпләр аркасында үсеп китә алмый. Моның төп сәбәбе булып һава шартлары һәм алар белән тукланучы хайваннар булып тора. Укучылар йорт хуҗаларына моңа бер дә үпкәләми. Животные-то они домашние же. Алар бит йорт хайваннары түгел. Кайда йөрисиләре килә, шунда йөри. Аюга караганда, поши бу урман патшасы булып күбрәк санала. Лубян урман хуҗалыгының мәйданы 13 000 гектар тәшкил итә. Һәр 1000 гектар саен бер җимлек урыны җиһазландырылган булырга тиеш. Барлыкта бу сан 2-3 мәртәбә күбрәк, чөнки кайсыдыр янә төзекләндерелсә, моның өстенә яңа урыннар да булдырыла. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.